Музыкада именно яраткан моң. Хәерле көн, дуслар. Бүген Telegraph Space үзәгендә Тадкульт лабораториясе. Тогда, когда я подошел вот именно к написанию своего мюзикла «Алтын казан», естественно, я просто искал. И Туфан ко мне пришел и сказал, что мне, говорит, нужна музыка, такая музыка, чтобы как будто ее нет в спектакле. С собой, что только гениально пишет, просто. Татарская музыка богата на мелизмы. Почему, говорит, я все время в нашей стране вижу одно, а слышу другое? Допустим, спектакль «Алиф». Передо мной вообще стояла очень большая проблема, как это все сначала записать. Dostlar, biz Elmira Efendi bilan leksiyadan so'ng kelib o'tirdik biroz. O'zbekcha so'zlashirgan. O'zbekcha so'zlashirgan. Ular o'zlarincha so'zlashadilar, biz o'zbekcha so'zlashamiz. Bilganingizcha, mening de Finlandiya tatari Elmira Efendi, siz qaysi yoqdan bo'lasiz o'zingiz? Тамырларым белән Державный районнан, Татарстаннан, мин Казанда яшим. Sizni leksiya davomida eshitdim degan sizdan. Bunday bek tag'iz ilm tag'izlaringiz shu yoqlar bilan emas. Sizni ilhomlantirgan aybimni to'taray bir narsa bor. Ijodingizda adabiyat. Һәр милләтнең бит инде үз илһомландыра торган музыкасы бар. Шуңа күрә минем өчен ул әлбәттә татар музыкасы. Мин татар шуңа күрә бик яратам. Безнең халык җырларын мин бик яратам. Безнең фольклор дигәндә инде менә шул традицияләрне шуңа күрә ул мине бик илһомландыра. Siz tыңлаттыгыз шундый аудио язманы. Әйе. Мишәр апасы һәм Әйе, ул Мишәр авылларында җыелган фольклор. Вас учили, что значит здесь медведь ходит, а здесь птички летают? İlyas abi selam. Selam. Biz hozir sening bilan qo'ydik ham Indiy Biz hozir Telegraph Space degan o'rinda qarab, Qozonskiy Telegraph degan gazet elektronda o'rnashgan. Unda hozir muzikal laboratoriyaning leksiyalari bor. Tadkul laboratoriyasi нәрсә ул? Татар музыкасында яңа фикерләр, яңа формалар эзләүгә багышланган шундый иҗади процесс. Башта без сезгә белем бирәбез, аннан сез җыелышып нәрсәдер уйлап чыгарасыз, аннан сез барсына аны күрсәтәсез. Әгәр дә сез ясаган әйбер чыннан да кызыклы булса, biz сезне фестивальгә чакырабыз һәм башкалар. Тадкул фестиваленә. Анда гына түгел, безнең фестиваль мин татарча сөйләшәм. Бу шундый бер дәвамлы проект инде. Хәзер без аңа нигез салабыз. Әйе. 2 көн безнең лекциялар бара, аннары студияларга барып егетләр кызлар альбомнарын яздыра башлый. Куратор буларак та менә бу лабораториядә бер команда белән студиядә эшләячәкмен. Минем командага кызыклы кешеләр җыелды. Шагыйрә, электрон музыкант, рок музыкант, менә без алар белән җыелышып нәрсәдер уйлап чыгарабыз. Әлеге бүлмәдә сез рәхәтләнеп кахва эчә аласыз. Инҗи сәлам. Тагын нәрсә бармы карап кил. Telegraph Space-ның икенче бүлегенә менә без хәзер. Кергәндә сез менә Монда килеп чыгасыз инде, кергәч тә. Киттек. Акар ява, карагыз, яңа ел безгә килә. Балаларга шәрше бәйрәме. Моң. Дуслар, мен хәзер Казанның атказанган инди башкаручылары белән утырам. Шулаймы, дөресме? Exactly. Әлбәттә. Таныш булыгыз Марат Сулейманов һәм Ания Фәзрахманова. Ания безнең Джуна төркеменең вокалисты. Марат Singer-songwriter. Singer-songwriter. Сезгә ничек Тадкул фильмлары? Бу икенче көн һәм You can say in English. Can I speak Russian? No, English was sorry. Oh, okay, I was speaking English. Sorry. Tadkul Fest is the best event where I've been for the last month. Which part did you like most? Участник начал записывать шепот. Ания яздыру секциясын яратты. Рахмат, Марат. Әйдәгез без сезнең иҗат островына сөйләп китәбез. Син беренче. Давайте мы вообще про Марата, про Джуна скажем. Джуна төркеме татар сценада бик уникаль артист, чөнки no one have such sound as Juna band. Sorry for changing the languages. I'm very sorry. Ания сорау бирсәм буламы? Һәм нәрсәдән аласыз сезнең кайын килеп чыга ул җырлар, анда килер. You write the songs, don't you? Я и Саша. Лирикс мы берем с татарских поэтов. Дөрес. Аларның яшел күзе дигән җырлары бар. Иң соңгы чыкканы тыңлап карарга тәкъдим итәм. Когда я слушаю группу Джуна, русча буламы? Әйдә, сөйләгез, я мин тәрҗемә итәм, сез аңламаячаксыз русча сөйләгәнне. Я мин тәрҗемә итәм.
I have a variety of associations with bands such as Sigur Rós, for example. Sizning klip chiqashaqmi? G'alamlarga. Kutib qolamiz. Yangi release yozam. Shuna ko'ra kutiriz. Tatarcha sening o'zingning ijroing bo'lashaq demagin. Ala bilsa bo'lashaq. Men bilmayman, sizlar bilan eng biggest problem. Yarar, ne janrda bo'lashaq, sen ne janrda ijod etasan? Bu жанр in the mix of the styles. Свой стайл, такой смесь, короче. Группа кино, Дэвида Боуи, группа Матерана. Маратqa da yozilg'iz, Junaga da yozilg'iz. Ularning turkumlari bor. При усики небольшие, то есть важна связка. Кале не заходил. Mozafanda salam. Seningcha eng og'ir o'ynaladigan o'yin qolib qaysiz? Bu yengillardan tugul endi garmonda o'ynaman. Boshqa qolliqlarning o'yin qurollarini tinch o'zlashtirdim. Masalan, Yegiptni qanday aytasan? Misrni qanday? Misrni shunday qiziq sotib oldim. Uning bayasi bek zo'r edi. Festivalga borgan chaqda o'ynavchi ustozni ko'rdimda, shuning bilan sirashib, angamaga kirib, kishka bayasini tushirib sotib oldim. Misrda bo'lganda. Endi g'odirek dumbrada endi ikki xil instrumentda oldi yengillardan bular ham ko'chma xalqlar butun so'zlar bilan olib borgan instrumentlar. Aldım qulamadım bora ketdim orram bo'yimda Sho'ldim bir go'zali kirra mening qo'yimga Rock. Qani ishtalar sening? Mening muzikani ishta olasiz TNVda bora turgan yo'lchi topshiruvda aktyor degan spektaklga Karif teatrida spektaklga muzika yozdim. Alifda endi men muzikant bo'larak barabanda o'ynayman, dafta o'ynayman. Xayrli kech do'stlar. Sol bari qo'shni o'stiram ham bugun Tadkult muzika laboratoriyasining yong'oqlar ulushi. Что сейчас происходило и как тебе вообще впечатление? Сейчас выступала команда Мити Бурмистрова. Это было мега мощно, потому что было очень много народу. Такое наивное творчество, но все равно очень классно тащило. Но они за сколько дней это все написали, получается? Пару недель, там, может, меньше. Tadkult laboratoriyasining kanalida qo'yilasiz bor vizyon do'stlar. Sizning xohlasingiz klipni. В работе. Eğer bir şey çıksa kıyasmada şenşimiz kükreke, her gün sayın kiyip, kiyim alıştırıp, onga kilip başı vurursun. Sen daha bir seylenge kübeysen miden жылылап duyarsın. Sizning oldingizda Yuriy Fyodorov komandasi bo'ldi. Kuchli olqishlar do'stlar. 5 eng yaxshi beatboxer ismligini aytdi. 2015-yilda sportning suterlari bo'yicha dunyo chempionati ochilishida 198 yil qarshimda chiqish yozdi do'stlar. Elektron pop muzikaning qaydamani, jirchi, beatboxer ham muzikal prodyuser, Avstriyada yashovchi Qozon qizi Oygul. Onun bo'yicha yolg'on oyoq sayohat qildim.
Okay, a little bit about your background. So, not recording. Is it okay? No battery. How can we fix that? I don't know. Maybe post production. Right. This is Mitya. Yo, this is Ilgiz. What? No, be honest. Everyone is an Ilgiz inside, you know? I don't. Yes. A little bit. How Ilgiz are you? Like today? Yes, today. Like 20-30%. 20-30? Yeah, because it's like Tuesday. And it's like Tuesday. After a gig. After a gig? Yeah. Are you from Scotland? No, mate. No. No, mate? You're from Australia? No. No? Kazan. Local. Yeah. Mitya, nechuk sen Qotar muzikantlari bilan nechuk sen oshadimi? Mana bu birga o'tkazgan tajribangiz sen nechuk bo'ldi? Muzikada Inna yaratgan mung. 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 Siz mungni nishlatdingiz bugun? Men bugun. Biz mung направлениесida bugun ishladik. Mung yo'nalishida ishladingiz. Mung bu universal tili. Endi yaratgan tili. O, salavat. Bu salavat. Radio programmasi recording. Salametingiz. Nidai radiosi? Umuman. Salam, xabaringizni. Спасибо большое, друзья. Вот сегодня у нас был такой экспериментальный выпуск. Мы пришли в бар и разговаривали сразу, миксуя несколько языков. Я надеюсь, вам этот эксперимент понравился. Если вы хотите дальше смотреть на наши розыгрыши и пранки, то ставьте большой лайк вот здесь вот и подписывайтесь. Все, 500 рублей, как договаривались.